Илинчи комплекста 9 класс баласына hüjum etkеннәр. Хукук сакчылары окуу йылы башлану белән ата-аналарга игътибарны арттыру кирәклеген искәртә. Мөлекес оръягында яшәүчеләр җәмәгать транспорты маршрутына зорлана. Тулырак Айгөл Юнусова сюжетында. Чаллыда бөтен Россия ярышлары старт ала. Иртәгә мәйданда иң яхшы йөк машинасын йөртүчене ачыклаячаклар. 9-нчы сыйныф укучысына кичке 6-дан соң өйенә кайтканда урамда hüjum итәләр. Бу хәл кичә кич белән 50-нче комплекста була. Кызга арттан таныш булмаган ир-ат ташлана, аны буарга тели. Бу әле соңгы тапкыр түгел дип белдерә. Кыз ир-ат кулыннан ычкынып китә алган. Бу хәл турында әти-әниләренә сөйли. Алар үз чиратында полициягә хәбәр итә. Әлеге ир-атның эзенә төшмәгәннәр, аны эзлиләр. Мондый очракларга тарымас өчен белгечләр кич җиткәч балаларга ялгыз урамда йөрмәскә куша. Балик булмаганнарга җәен кичке 11-ге, көз-кыш кичке 10-га кадәр генә урамда йөрергә рөхсәт ителә. Җәй көне республика законын бозучылар шактый булган. И вот они на 1 сентября, 10 сотрудников уже составили 157 протоколов по статье 3.11 Кодекса татарского об административных правонарушениях. Это вот нахождение подростков в ночное время без сопровождения взрослых. Это практически у нас за летний период это было все составлено. Также эти служащие оказали содействие сотрудникам полиции в выявлении 418 других правонарушений. Уку йылы башланып бер атнада үтмәде, инде полиция бүлегенә 4 ата-ана мөрәҗәгать итте. Гайста мәктәптән кайтып баручы укучыларга ир-ат яный. Ул балалардан телефоннарын бирүне таләп итә. Хәзер аны кулга алганнар. Балаларның кайберләренә телефоннарын кайтарганнар инде. Хукук сакчылары әйтүенчә, балаларга янау очраклары мәктәпләрдә дә күзәтелә, әмма күп очракта бу хакта әти-әниләр белми дә кала. Балик булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары әти-әниләргә балаларның акча чыгымнарын контрольдә тотарга кирәк ди. Особенно когда вот первые месяцы, сентябрь-октябрь, это когда это незнакомые друг другу дети собираются в одной школе. То есть это здесь роль родителей тоже. Со стороны родителей контроль за финансами своих детей, карманными расходами обязательно должна быть. Они должны контролировать. Если, например, какую-то сумму дают, они обязательно спрашивать должны, для чего это или что купил он. Кемгәдер әти-әниләре шамасын белмичә акча бирсә, кайбер балаларны 1 сентябрьгә дә әзерли алмаганнар. Быел 7 баланы мәктәпкә Асылташ социаль приюты әзерләгән. Мальчик из 27-го комплекса, которого 2 раза мы за неделю искали, пьяная мама оставляла у своих друзей, 6,5 года было ему. Первый раз мы вернули этого ребенка, мальчика. Она обещала клятвенно, что пить не будет, что готовить будет данного ребенка. Но тем не менее, это второй раз потеряли. Чаллыда 600-га якын гаилә профилактик исәптә тора, аларда барлыгы 800 бала тәрбияләнә. Балик булмаганнар белән эшләү бүлеге мондый гаиләләрнең санын киметү юнәлешендә эшли, нәтиҗәләр дә бар. Яшүсмерләр арасындагы җинаятьчелек узган ел белән чагыштырганда 2 тапкыр диярлек кимегән. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, Яңалыклар. Сөембика проспекты һәм Татарстан урамнары киселешендә маршрут автобусы һәм җиңел машина бәрелеште. Авария кичә кич сәгать 10 тулып килгәндә булды. Ford Transit руле артында 24 яшьлек егет була. Аның сәламәтлегенә зыян килми. Менә 14нче модельле ВАЗ машинасын йөртүче 26 яшьлек ир-ат җәрәхәтләр белән хастаханәгә озатыла. Бәхеткә ике транспортта да пассажирлар булмый. Беренчел фаразлар буенча җиңел машина йөртүче светофорның кызыл утына чыккан. Хәзер гаепләрне хукук сакчылары ачыклаячак. Водитель автомобиля ВАЗ-14 модели был доставлен в БСМП с диагнозом закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга и ушиб бедра. Укучылар мәктәпкә барып җитә алмый, Мөлекес оръягында яшәүчеләр Чаллы ТВ компаниясының кайнар элемтәсенә шалтыратты. Алар җәмәгать транспорты маршрутыннан зорлана, балалар куркынычсызлыгы сорау астында кала диялар. Эльвина Гайнетдинованы инде 3 ел буе мәктәпкә көн саен әнисе озата. Җәмәгать транспорты уңайсыз маршрут буенча йөри ди шәһәрдәш. Мөлекес оръягында мәктәп яшендәге балалар бик күп. Иртән тукталышта 20шәр укучы автобус көтеп тора. Көтүптә утырып китә алмаган көннәре шактый. Балалар дәресләргә соңга калмасын өчен мөмкинлеге булган әти-әниләр аларны үзләре илтеп куя. Бик озак киләләр автобуслар. Шуна килмиләр икән, әнигә илтәсе була. 2-легә утырам, 6-лыга. Пересадка белән барам икән,
13-ліге отырам да Бумажниковтан трамвай белән йөрим. 8-15 минутка мәктәпкәчә басалар, 45 минут, 50 минут торалар, автобусга утырып китәлмәделәр менә бүген. Шуңа күрә 26-нчы автобусны җибәргәч без бик нык сөенгән идек. Ул ГЭСтан йөри, ГЭСтан Замеликесига йөри. Кирегә таба барса безгә уңайлырак булыр. Гайнетдиновлар гаиләсе кебек борчуга калган шәһәрдәшләр шактый. Мәләкәс аръягында мәктәп юк, балаларның күбесе ГЭС бистәсенә йөреп укый. Шул ук вакытта әлеге маршрут буенча 2-нче, 6-нчы, 26-нчы һәм 13-нче санлы автобуслар гына йөри. 13-нче автобус ГЭС бистәсенә кермидә. Шуңа күрә пассажирларга автобустан трамвайга күчеп утырырга туры килә. 26-нчы санлы автобус исә Мәләкәс аръягыннан ГЭСка зәп аша йөри. На 13-м, а потом пересаживаемся мы на трамвай. Едем до первой детской поликлиники. Таким вот образом. 6-ку, по-моему, не дождаться. Она очень редко ходит. Еще какие-то маршрутки дополнительные пустить, естественно. Не только 13-й и 26-й, который уходит по всей Зябе, все объезжает. Потом в Новый город я до работы ехала, по-моему, ровно час. Хотя вот если на 13-й 20 минут, и я уже на работе. Это очень неэкономно во времени. Это надо выходить заранее, за 1,5 часа где-то примерно, чтобы час ее дождаться, еще плюс полчаса доехать. А иногда приходится ездить с пересадкой, потому что 6-ка она может не поехать, сказать то, что не едет, и уехать. На ГЭС очень неудобно, пенсионерам тем более. Ходят эти, газельки, они в основном старушек не садят, не все старушки берут билеты, и очень редко ходят. Это надо 2 часа вот здесь высидеть. 220 федераль закон буенча җәмәгать транспорты маршрутына үзгәрешләр конкурс нигезендә генә кертелә ала. Мәләкәс аръягында яшәүчеләр 13-нче маршрут буенча автобуслар санын арттыру яки 26-нчы санлы автобусны Мәләкәс аръягыннан туры ГЭСка җибәрүне сорый. Сорауны без башкарма комитет идарәсенең транспорт бүлеге башлыгына юлладык. Проблема шешелеш табармы? Хәлне алга таба да күзәтеп барачакбыз. Ойгы Леносова, Ленар Султанов, яңалыклар. Иртәгә иң оста йөк машина йөртүчесен ачыклыйлар. Шулда бөтен Россия һөнәри осталык бәйгесе башлана. Анда илнең 50дән артык шоферы катнаша. Алар инде бүген үк безнең шәһәргә килде. Хәзер яр буе паркы мәйданында ярышларга соңгы әзерлек эшләре бара. Йөк машиналары авырлыклары буенча 3 категориядә көч сынашачак. Оештыручылар җиңүчеләргә яхшы призлар вәгъдә итә. Призовой фонд конкурса 1 миллион рублей. Он делится пропорционально на 3 категории, то есть по 330 тысяч на каждую категорию. И первое, второе, третье место водители, соответственно, получают вот эти денежные призы. Оцениваются наши водители по системе вождение фигурное и теоретическая часть. В теоретической части на время, как можно быстрее, нужно ответить на заданные вопросы. Бәйге өчен махсус трасса әзерләнде. Быел ярышлар беренче тапкыр World Skills методикасы буенча оештырылачак. Бу йөртүчеләр осталыгы дөнья күләм стандартларга карап бәяләнәчәк дигән сүз. Көз башлану белән салкын тидереп авыручылар да күбәйде. Шалада кискен тын юллары инфекциясы белән авыру очраклары атна сайын 5-7% арта. Бер атнада гына да республикада 7000-нән артык авыру теркәлгән. Аларның иң күбе Казанда. Белгечләр гриппның декабрь башында көчәюен фаразлый. Узган ел иң күп очраклар Казан, Шаллы, Әлмәт, Чистай, Бөгелмә шәһәрләрендә теркәлгән. Авыруларның берсе дә прививка ясатмаган булган. Быел эпидемиологик баскычны вакцинациялау ярдәмендә түбәнәйтергә телиләр. Прививкаларны инде бүген үк ясыйлар. Ул 1 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Республиканың Роспотребнадзор идарәсе башлыгы Марина Потяшина белдерүенчә, кискен тын авыруларыннан соң эзлегү очраклары еш күзәтелә. Это пневмония, это бронхиты, это заболевания верхних дыхательных путей, синуситы и отиты, миокардиты. Притом эти осложнения могут возникнуть как и у здорового человека, но они опасны, особенно опасны для людей с тяжелыми хроническими заболеваниями, с пожилых людей, для детей, и они могут иметь действительно летальный исход.
Соңгы 6 елда республикада прививка ясатучылар арасында грипптан вафат булу очраклары теркәлмәгән, вирусқа каршы препаратлар җитәрлек күләмдә ди белгечләр. Шулай да даруларга гына ышанмаска, гади саклану чараларында кулланырга, кулларны юып йөрергә, шәхси гигиена таләпләрен үтәргә, сәламәт яшәү рәвеше алып барырга киңәш итәләр. Алабугада бүгін зур бәйрәм биредә 8-нче халыкара Марина Цветаева укулары ачылды. Тантанага Испаниядән Рейс Гарсия Бурдеус та килгән. Ул бөек шагыйрә исемендәге премия белән бүләкләнде. Ул Цветаеваның дистәләгән шигырен испан теленә тәрҗемә иткән кеше. Но особенно меня трогает то, что вы удостоили меня премией, носящей имя поэта, которого я так люблю. Конференцияда Испания, Америка Кушма Штатлары, Франция, Германия һәм Россиядән шагыйрә иҗатына битараф булмаган кешеләр катнаша. Кемдер аңа багышлап шигырьләр яза, кемдер аның иҗат юлын өйрәнеп, фәнни эшләр яклый. Мондыйлар рәтендә чаллы шагыйрә Николай Олешков та бар. Аның «Минем гомерем» дип аталган китабы Марина Цветаева премиясенә ия булды. С Елабугой у меня очень много связано. С самого рождения я не приезжий, я абориген, я здесь родился и вырос на Набережных Челнах. И с Елабугой, слава богу, у нас крепкие творческие связи. Цветаева укулары инде күп еллар КФУның Алабуга институты һәм Дәүләт музей тыюлыгы белән бергә оештырыла. Һәркем шагыйрә турында күңелендә яхшы хатирәләр саклый. В студенческие годы я училась в этом вузе. В студенческие годы мои самые близкие две подруги жили на квартире в этом доме. И именно вот в том месте, где спала Марина Ивановна, Мур, была их кровать. Укуларда катнашучыларны кызыклы чыгышлар, иҗади кичәләр көтә. Авторлар китапларын да тәкъдир итәчәк. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, яңалыклар. Үстерешле территория тор буенча җитәкче урын басары булуга 3 кандидат дәгъва итә. Бүген әлеге вазифада эшләргә теләүчеләрдән гариза кабул итү туктатылды. Кандидатларның барысы да ират. Үстерешле территория буенча җитәкче урын басарын махсус комиссия иртәгә конкурс ярдәмендә ачыклый.